Азат Садриев 2014. Математика дәресендә укытучы апасы Азаттан: «Азат, әйт әле, 2 ничә була?» – дип сорады. Азат маңгаен җыерды, борынын тартты да авыз эченнән генә: «2 дип сөйләнде. Ләкин җавап бирә алмады. Шунда укытучы: «Менә синең 2 конфетың бар». Әниең тагын 2 бирде. «Барысы ничә була?» – диде. Азат тагын уйга калды. Кемнәрдер аңа 4 дип пышылдады. Азат карап торды да: «4 түгел, 14 диде. Балалар кычкырып көлеп җибәрде. «Ни өчен 14?» дип сорады укытучы. Кичә Дәвәли белән Дәвәти тагын 10 конфет алып килде. Шуның белән 14 була, диде Азат.